Каникул ул ял үтәргә. Укып ардыңмы? Әйе. Казанның 2-нче татар гимназиясендә 1-нче сыйныфта укучы Сәйдәш Җамалтдинов белем алуның энә белән кыек азу икәнен бик тиз аңлаган. БРИКС саммиты узу яхшы булды, каникулга иртәрәк чыгабыз ди. Ауга кайтырга. Бабайга әбигә булышам, кәзә шатам. Иртәнге 7 генә тулып китсә дә мәктәп тирәсе гөрләп тора. Балалар салмак кына сабак алырга атлый, аларны узатучы ата-аналар эшкә ашыга. БРИКС саммиты белән бәйле башкалада 1-нче чирек бер атнага алданрак төгәлләнә. Башлангычлар бүген укыйда ялга китә, ә калганнар иртәгәдән. 10 көн ял иткәч 30 октябрьдә укырга киләләр. Иртәрәк башлангач авылга кайтып китәбез инде без шулай. Каникуллар башлануга. Улай Бала ничек бәлки бала инде көтте каникулны. Яллар бит 7 ноябрьдән була, ноябрь бәйрәмнәрендә. Балалар ялда октябрь азагында. Менә шу балалар белән әзрәк булабыздыр инде. Безнең өчен айырма әллә нәрсә без тыймадык. Барыбер ул соңрак булса да, хәзер булса да, менә хәзер погода матур тора. Бәлки даже әйбәтрәк торда, авылда ял итәрләр без, хавасап һавада. Балалар белән бергә һәр вакытта күңелле, тем более күп әти-әниләрне удаленкага җибәрәләр. Алар балалар белән бергә булачаклар. Вәли Әхмәтовлар гаиләсе өчен бу тәүге каникул баладан бигрәк әти-әни куана. 1-нче сыйныфтагы Ниязның чирекне тәмамлауына туры китереп, ата-анасы отпуск алган. Шәһәр шау-шуыннан арынып тору өчен туган яклары апаска кайтып китергә ниятлиләр. Каникул вакытында без өстәл уеннары уйныйбыз, китаплар укыйбыз, рәсем ясыйбыз, пластилиннан әвәләргә ярата Нияз. Сафиннарга отпуста алып торасы булмаган ир белән хатын БРИКС саммиты белән бәйле өйдән генә эшләячәк. Шәһәр безнең үсә, шәһәр безнең бик матур. Внутренний туризм хәзер безнең бик күп туристлар. Популярный бик безнең шәһәр. Каникул булса да үй эшләре бирелә, укучылар алган белемнәрне ныгытырга тиеш. Мин музыка мәктәбен бетерәм, 7нче ел. Аны кабатлармын. Ял итәрмен. Гадәттә көзге каникул бер атнага соңрак башлана. Хәер, Казан мәктәпләреннән тыш башка җирләрдә ул быел да шул ук. Узакка сузылган җәйге яллардан соң яңа уку елындагы 1-нче чирек төгәлләнүен укучылар түземсезлек белән көтә. Бигрәк тә мәктәп системасына ераклашып кына килүче 1-нче сыйныфлар өчен ул аеруча тансык. Ә инде быел Казанда узучы саммит белән бәйле әлеге үзгәреш балаларның яшьлек хатирәсендә тарихи вакыйга булып, гомерлеккә уелып калачак. Каникул вакытында укучылар экскурсияләргә бара алмаячак. Сыйныф белән табигатькә чыгуларда булмый. 21 октябрьдән 24-нә кадәр өстәмә белем бирү учреждениеләре эшләмәячәк. Ә югары уку йортлары студентлары өчен дистанцион уку режимы 28 октябрьдә генә туктатыла. Башкаладагы балалар бакчаларында бары тик дежур төркемнәр генә оештырыла. Бакчага бармаган көннәр өчен түлисе булмый. Әгәр дә сораулар килеп чыкса, номеры экранда күрсәтелгән телефонга шалтыратырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.